Зей пенсионерлары хәзер вакытларын тагында файдалырак итеп уздырачак. Россия социаль фондының клиентлар белән эшләү хезмәте бүлегендә өлкән буын белән аралашу үзәге ачылды. Это дает нам дополнительные возможности общения с интересными людьми, организовать различные мероприятия, проводить мастер-классы, выставки, обучаться финансовой и компьютерной грамотности. Үзәкне тантаналы ачылыш чарасында район җитәкчелеге дә катнашты. Кайчандыр зей үсеше өчен күп көч куйган өлкәннәребез бүген дә тик торуны белми, җәмәгать эшләрендә актив катнашалар дип башкарма комиссия җитәкчесе урынбасары Светлана Ревина. Зейнең физик мөмкинлекләре шикләнгәннәр һәм начар күрүчеләр оешмалары рәисләре, Пульс, Өмет клубларына йөрүчеләр дә килгән. Өлкән буын белән аралашу үзәге җитәкчесе итеп Ирина Куликова билгеләнде. Ул актив өлкәннәрне төрле идеяләре белән көтүләрен әйтте. План мероприятий на ноябрь-декабрь этого года уже разработан. Прошу всех вас принимать участие, подавать свои идеи, чтобы наша жизнь людей, нашего поколения стала еще насыщеннее и разнообразнее. Үзәк ачылу чарасын энергетик мәдәният сарае сәнгать осталары чыгышлары бизәде. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.